Шүпрәле районының Иске Шаймырза ауылы милләтебезгә күп күренекле шәхесләр үстерүдән тыш, халкының озын гомерле булуы белән дә дан тота. Шушы көннәрдә үз бәхетен туган авылында тапкан, гомер буе шунда гомер иткән Суфия Бахауетдиновага 95 яшь тулды. Юбилей уңаеннан хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина видеоязмасы. Әнә шулай чәчәкләр тотып, районның мөхтәрәм кешеләрен бәйрәм уңаеннан котлау күркәм гадәткә әверелгән. Хәзер балалары ярдәменә мохтаҗ булса да, сынатмый Суфия әби. Дәһшәтле сугыш вакытында Казан ныгытмасын төзүдә катнаша. Аннан гомере буе авылда күмәк хуҗалыкта эшли. Бәхетле юбилярның 5 баласы, 7 оныгы һәм 12 оныкчыгы бар. Шүпрәле районы башлыгы Марат Гафаров туган көне белән котлап, иң изге теләкләрен җиткерде. Алай гына да түгел, Россия президенты котлавында тапшырды. Россия президенты Владимир Путиннан да бар. Тәбрикләүләр. Сезне 95 яшыгыз белән котлый, сезгә шулай ук исәнлек, саулык һәм киләчәктә тагын да матур итеп яшәргә тели.